Төрле холыклы кешеләргә сукранып, юк-барга ачуланып, күпме кешеләрнең үземнең нервларына ашаганмын. Шуны соңлабрак төшенгәнемә бераз үкенәм. Тормыш өчен кирәк акыл нигә тәҗрибәдән алдарак килмәй икән? Тормыш авырлыкларына, дөнья мәшәкатьләренә дә башта еш кына зарланып яшәдем. Төп гаеп тормышта түгел, үземдә булган икән. Шуны да соңрак аңладым. Тормыш сабаклары тиз генә экстерн имтихан тоту түгел шул, гомер буе дәвам итә. Беләм, күп кешеләр үз гаебен күбрәк тормышка, язмышына, бүтәннәргә сылтарга ярата. Шуның белән күрәсең, үз күңелен юатырга, үз гаебен киметергә тырыша. Мин моңа түгел, соңыннан шунысына гаҗәпләндем. Галимнәр раславынча, кеше үзе хаксыз булса да 100 гаебенең 1-2сен генә үзенеке итеп санарга кыюлыгы җитә имеш. Тагы гаҗәбе. Кеше үзен гаепле дигән саен үзен якларга, гаепсезлеген акларга 100 сәбәп табарга әзер. Шунысын да онытмыйк. Бүтәнне гаепләү я тәнкыйтьләү бумеранг белән бер үзеңә кире әйләнеп кайтасын көт. Оясыннан ышырылган күгәрчен үз оясына кире кайта. Димәк, кеше турында аның гаебе хакында сөйлим икән, мин үзем турында да сөйлим. Үз үземне тәнкыйть итү белән дә шөгыльләнәм. Әдәм әдәмгә сыйынмыйча, агачка, ташка сыйынмый. Әдәм әдәмсез көн күрмәс. 2 кеше тартылса, 1 кешелек урын бар. Кеше арасында кеше кебек бул. Кеше булган кешенең кеше белән эше бар, кеше булмаган кешенең кеше белән ни эше бар? Ягъни, кешенең иҗтимагый урынын, бер-берсенә бәйләнешен, хезмәттәшлеген кешегә катышмыйча, кеше белән хисаплашмыйча яшәү мөмкин түгеллеген күрсәткән тирән мәгънәле мәкаль. Кеше кеше аркасында кеше була. Кеше кешегә бер кирәк. Кеше кешесез яшәми. Кешеләр белән бергә үзеңне дә кешегә саныйсың. Кешеләрдән читтә үзеңнең кеше икәнеңне онытасың. Кешеләрдән китә алмассың. Кешенең даруы кеше. 1000 әдәм салган күперне 1 әдәм бозар, 1 әдәмнең яккан утына 10 әдәм җыланыр. Таудай аркасы булганның таштай йөрәге булыр. Асыл кеше эштә билгеле. Әдәмнең кыйммәтен әдәм белер. Кеше кешене таныганчы 1 пот тоз ашый ди. Кеше белим дисәң, я аның белән эштә бул, я бергә сугышта бул. Кешенең эше көзгө. Кешене таныйм дисәң, я дус бул да уртакка кер, я бергә юлга чык. Кешене тану, үзеңне тану. Кешене туа белмисең, тура беләсең. Кеше тун җиңе түгел, я дигәндә әйләндереп карый алмассың. Кеше эше кара урман. Суны кичә белерсең, кешене тора белерсең. Танылмыйдыр кеше гәрчә тешеннән, танып була бераз кылган эшеннән. Үзең сынамаган кеше белән торма. Һәр кемнең эше белән тышы бер түгел. Килешелгән, сөйләшелгән, бүлешелгән, кирәк белән күрешелгән. Канәгатьме өлешеңнән, алтыныңнан, көмешеңнән, җиңүләрсез җиңешүдән. Сөенәсең соң ишеңнән, калышмыйсың ич кешедән, җаның гына бирешенгән мондый тормыш сөрешеннән.
узкие, өзімнікі гіне дегені. Көйе кетіп тұра дегенде, көңілімнен күйлеп жүргені. Көңілкәйім толы мұңына, тыңла әлі, тыңла танығына. Көңілкәйім толы мұңына, тыңла әлі, тыңла танығына. Әркімнің де бола тек өзгеі, әнкәй сүті білән көшкені. Бишегеннен құяшқа үреліп, үрмәгүлләрдей өскені. Көңілкәйім толы мұңына, тыңла әлі, тыңла танығына. Көңілкәйім толы мұңына, тыңла әлі, тыңла танығына. Әркімнің де бола тек өзгеі, шешімі енішінен көшкені. Өмір долқынарында тебірәліп, дәрия деңгізлеріні кешкені. Көңілкәйім толы мұңына, тыңла әлі, тыңла танығына. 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 Адамда масаю гадәте дә көчле. Үзеңә үз баһаңны арттыра башласаң, масаюга күчүеңне көттә тор. Мания величие диләр урыслар бу гадәтте. Шуңа масаюлы авыруга буш хыялдан хыялыйга сабышкан кешеләр дә аз түгел дөньяда. Кайсы бер көяз шивәр кызның дөньяда иң матур егеткә чыгармын, иң бәхетле кеше булырмын дип хыялланып та, тәкъдирене язган кияүе үзе ямсыз, үзе хулыксыз булып, акылыннан язуга җитүе бар. Андыйлар гадәттә хыялындагысын чын итеп хыяллана. Байырга хыялланган я байып та ни сәбәптәндер белеп калган, яки бәлагә юлыккан хыялыйлар еш кына үзләрен һаманда баймын дип фараз кылучы. Акылы һәм сәләте чамалы булса да, үзен фән әһле, иҗат кешесе дип масайган буш куыклар да юк түгел дөньяда.
Кешегә масаюның да шамасы, хыялның да шиге кирәк шул. Мактау белән мактауның да аермасы зур. Хагы дару, нахагы агу. Тияре ярар, тимәсе ярамас. Ихласы риясыз, хаксызы әхлаксыз. Хагын җөплиләр, хаксызын гаеплиләр. Шуларны сүз җаеннан ук айыра белсә кеше. Авызың тулы кара кан булса да, кеше алдында төкермә. Ах димә, дошманың ух димәсен. Башың авырса, яулык эчендә булсын, беләгең авырса, җиң эчендә булсын. Йөрәгең бозлы булса да, йөзең көзге булсын. Йөрәгеңдә агу булса да, күз карашың мәхәббәт булсын. Күкрәгеңдә ут кайнаса да, борыныңнан төтен чыгарма. Күңелеңдәге серне күз белдерә. Кыен булганда да кыек булма. Үз үзеңне сынатма. Үлә торсаң да үрә тор. Эшең тулы ут булса да, кеше алдында уф димә. Ятларга сереңне белдермә. Һәм сынатмау, каты серле булу, сер бирмәүгә мисалдаш мәкалләр дә бар. Болан башына эш төшсә, койрыгына да сер әйтмәс. Яумасаң да күкрә. Көл астында ут торыр. Песих шүрлектән итне ала алмагач, фу, сасыган дияди. Эт арыклаган белдермәс, бүрегә сыртын кабартыр. Алтын тутыкмас. Бикле сандыкта җәүһәр ятыр. Тамыры ерак агачның гомере озак. Нигезең нык булса, күңелең тыныч булыр. Намус, намус, бирче тавыш. Кайда син әйт, кайда син кайт. Намус, намус, син намуссыз, өн тавышсыз качып ятма. Үзебездән безне якла, битсезлектән йөзне сакла. Тик син калкан явызлыктан, җан аңнарга оялаган җаһиллектән. Син шуларны авызлыкла. Булса да зур авырлыклар, төртсәләр дә зур калҗалар, өстәлсә дә кабымлыклар. Намус, намус, йөрмә читтә безне ташлап, ким хурланып, үпкә саклап. Бар бит әле син барлыкны белүчеләр, сине эзләп йөрүчеләр, синсезлектән үлүчеләр, син дип җанын бирүчеләр әле бар бит. Булса да ул синсез яшәп, тончыкканчы малга чәчәп һәм җан тәслим җанга сусап, син кирәксең аклар өчен чын-чынлыкны, саклар өчен рухилыкны һәм ныклыкны. Син кирәксең калыр өчен кеше булып, яшәешнең асыл ташы, төше булып. Намус, намус, син бит аклык, син бит хаклык, син авырлык һәм батырлык. Кешелеккә, кешелелеккә иң төп ярлык. Намус, намус. Yazvansın bu tırmışını, kim kitabını okugan, birevler yaşigirletip,
Kimlerdir артта қалған, кімгәдір берген барында бәхетін, рәхәтлігін қайбірлер аңламайлар. Неге деп яшәгәнен, неге син тұрмаш, негесін тегіс түгіл барсына. Кіші бит икі яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Білсәң бир инде гомерне, гүрләтеп яшәйекші. Жер йөзе булсын бір бөтен, шөкер Құдам дикші. Әкиәттәй булсайды тұрмышның іштәлігі, қайғы қәсірет күрмешәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбызда қонаққа гына килгән, булганына шөкер итик, Құдайга дұға белән. Неге син тұрмаш, негесін тегіс түгіл барсына. Кіші бит икі яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Білсәң бир инде гомерне, гүрләтеп яшәйекші. Жер йөзе булсын бір бөтен, шөкер Құдам дикші. Китабын оқысаң, білер едің барында. Ләкин ул язылған инде әниләрнең қарнында. Өмір аз бирелгәндер, бір қашан қайғырмагыз. Якыннарның қадірін біліп, дуслардан айрылмагыз. Неге син тұрмаш, негесін тегіс түгіл барсына. Кіші бит икі яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Білсәң бир инде гомерне, гүрләтеп яшәйекші. Жер йөзе булсын бір бөтен, шөкер Құдам дикші. Жер йөзе булсын бір бөтен, шөкер Құдам дикші. Ясалма кешеләрдә күп дөньяда. Андыйлар гүя яшәми, бәлки тереклек итә. Андыйларга үгез үлсә ит, арба ватылса утын. Галимнәр арасында кешеләрне ясалма итеп караганнар да юк түгел. Кешегә охшатып хәтта роботлар ясадылар. Роботлары ни кадәр камил булмасын, алар кешене алыштыра аламыни? Каннан, жаннан, тәннән тукылган ләбаса адәми зат. Кайбер галим өчен кеше химик элементлардан, аксымнан, тукмалардан, нерв җепселләреннән тукылган берләшмә. Уй дигәне, мидә электр щеткалары аралашуы имеш. Кайгы сагыш мигә ниндидер әшетке тәэсире имеш. Җенси туйгы химик кисәкчекләрнең нерв җебенә кагалуы ди. Әйтерсең кешенең җаны тәне машина. Май салсаң, ут яксаң, хәрәкәтләнә дә китә. Кеше җаны сәгать механизмына да охшаш янәсе.
Алла сакласын кешене шундый ясалма җаннардан. Акыл бер алдатыр, виждан алдатмас. Акылның кадере әдәп белән, куәтнең кадере сәләт белән. Алладан оят булмаса да, урыстан оят дигән берәү. Байлыгым булмаса, намусым бар. Вижданы пакның йөзе ак. Гар күздән, каһәр йөздән беленер. Гарле гарләнгәнче гарсез эшен бетергән. Әдәп, әдәпнең төбе яхшы гадәт. Әдәп иң кыйммәтле мирас. Әдәпле бул, халык сөяр. Әдәпленең күлмәге сәдәпле, үзе матур гадәтле. Әдәп юкта иман юк. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә, ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Инсафы булмаганның иманы булмас. Ишек ачык булса да сорап кер. Йөзе кызылны ялтып булмас. Күз күргәндә йөз ояла. Күл китәр, камыш калыр, кеше китәр, намус калыр. Күлне камыш матурлый, ирне намус матурлый. Намуссыз табыштан намуслы зарар яхшырак. Намусыңны яшьтән үк сакла. Оялмаган кеше өчен оятлының йөзе кызарыр. Оятка калудан да авыр җәрәхәт юк. Оятсызның җәһәннәмгә керсә дә йөзе кызармас. Оятсыз 3 көн торса, бу йортка мин хуҗа дип әйтерди. Оятыңа көч китермә. Ояты барның вижданы бар. Өй атсыз калсаң да, оятсыз булма. Халыктан оял, Худайдан курык. Шәшәк кипкән, ырлыклар оша. Кемнең яшьләре икән? Тарих мәйданында вакыт һәм урынны үзебезме сайлап алабыз? Әллә без кул калма, ниятләнгән җирдә яшь тарихка нигез салабыз? Бияклектән һич югында калкулык кала. Түбәнлектән тау тумый, ул упкынлана. Кичә урман булган җирдә бүген дала. Кичәге ак төсләр бүген инде кара. Кичә гынах булган юллар бүген савап. Атлыйбыз шул юлдан зәңгәр күккә карап. Алда көтә безне хәерсез юл. Дуслар йорты, дошманы калалары. Без белмибез кая атлаганны. Без адашкан буын балалары. Кабер ташын куйдык һәйкәл итеп, алыштырдык иске аллаларны. Намазыбыз ятлар дұғалары. Без Тәңірінің ятим балалары.
Күктегі мұңлы жыр бүгін инде токмак. Күктегі кояшны болып кеткені қаплап. Кешегі патшалар саный тиеннәрін, фәрештәләр киген қара киімнәрін. Ил тәхетіне камсызларны шақырдық. Кешегі жинаят бүгін зор батырлық. Яшәүебез тормыш хаталары, без саташкан халық балалары. Дошман юлын алдық үрнәк итеп, жиргә күмдек ғарур балаларны. Biz anattık izge yılalarını, biz Tengri'nin yetim balaları. Heykəl edib alışdırdıq eski allalarını. Namazımız yadlardı ağaları, biz Tengri'nin yetim balaları. Biz Tengri'nin yetim balaları. Адам балаларының түрлісі бар. Қадірлісі, қадірсізі. Халықтан да ола да, құла да туа. Әммә халықны халық иткен, данын, мәртәбәсін көтәрішкәне қадірлілері. Қадірлі балалары белән халық үзе қадірлі. Кеше биектән түгел, түбәннән, түбәнлектән қорыққан. Түбән жанларны күрә алмауы да шуннандыр аның. Көп катлы йортларда берәүнең түшәме икенчесе өчен идән икән, тормышта да берәүнең рухи түшәме икенчесе өчен бары идән булуы ихтимал. Рухи биеклекләр дә төрле зурлыкта шул. Әдәмнең хөрмәте дә, хурлыгы да үз кулында. Кешедән кадер күрәсең килсә, үзең кешегә кадер күрсәт. Кешене санла, үзеңне дә санга куй. Кешене хөрмәт ит, үзеңнең кеше икәнеңне дә онытма. Кешенең хөрмәте үз кулында. Кеше үз кадерен үзе арттырыр. Карыным ачка җыламыйм, кадерем юкка җылыйм. Кадер белмәгәннең кадере юк. Кадереңне белмәгән җиргә, туйга да барма. Кадерләгәннең кадерен бел. Мине санлаганның кулымын, санламаганның солтанымын. Сиңа аркасы белән торган кешенең алдына чыкма. Тавыз койрыгын саклый кеше үз кадерен. Үз кадерен белмәгән кеше кадерен белмәс. Һәм дә үз кадереңне белү кешегә кадер хөрмәт күрсәтүгә мисалдаш мәкалләр дә бар. Йөгерек атка дала кадерле. Алтын чыккан җирендә кадерле. Төлке тиресе белән былбыл өне белән кадерле. Ерактагы кояш якты була.
уч ішінде тұтқан йомырқа сытылмай. Жемішсіз ағашқа балта шабалар, үгіл қадірін бұл-бұл білір. Құяшның қадірі байғаш сезілі, өлген сыйыр сүтлі бола. Суған сирек болса, башы ұлы болыр. Эт құрсағына сарымай келешмей. Бүрені көпме ошатма хаман урманға қарар. Эт мойынна әнжі тақсаң, эт те йылар, әнжі де йылар. Доңғызның да йыны бар, тек бір кімді орқасынан сыйпамай. Ишек барға соналса да малға соналмай. Ишекні тойға шақырғаннар. Утын кетіріргәме, су кетіріргәме деп сұраған. Кіші болу. Бұл кіші өзің тырыш. Әдәм башыңны әрәм итме. Әрәм болуың тез, әдәм боласы ауыр. Кіші болу қиын түгел, кішіліклі болу қиын. Кіші деген исім кішіге лайық. Кіші кішіліклі болса ғына кіші. Кішіні артық сүйсәң дә, артық дұшман күрсәң дә, өзіне білдірме. Мулла болу ансат, әдәм болу қиын. Тоты сөйләшергә үйренсә дә, кіші бола алмас. Икеленең шикелле, икеленгән ике үләр. Кім нәрсәдән шымланса, шул нәрсәгә дучар була. Кішіде шигең болса, оның білен іш итмә, іш итсән, шик тұтма. Шик кішіні йоклатмас, көп бәләдән құтқарыр. Шиклі кіші қыз қойнында рәхәт тапмас. Шымлы бақшада ятқанша, шымсыз яланда ят. Юраған жош келе. Мин дә хожа, син дә хожа, атқа пішен кім сала. Әзірге кімді хәзір. Кіші атына мінген тиз түшір. Кішіге қалған күн қараңғы түн. Кішіге ышанғаншы диңгізге батқанда тірсегіңе ышанғаның артық. Кішіге ышансаң безменге батарсың. Кішіге ышан, сиңа да ышанырлар. Кішіге ышану яхшы, артық ышану хәтәр. Кішіге ышан, өзің сақлан. Кіші қолындағын үміт еткен, өз қолындағыдан құры қалған. Кішінікі білән йырт салма. Кішінің ике көзі, өзіңнің бір көзің. Кіші яққан утқа қызынма, өзің утын салмыша. Қышытқанны кіші қолы білән утысы рәхәтрәк. Өзіңдә юқны өзгеден тіләнме. Шитке ышанған ирсіз, құлға ышанған олсыз, дұшманға ышанған аш сусыз. Яхшы болса бәхетіннән, яман болса кішіден. Мин бурышлы бу дөньяда, әллә кемнәргә, исемнәрен белгәннәргә, белмәгәннәргә. Бурышлымын бір йылмаю білек иткәннәргә, явыз уйларын яктырмый урап үткәннәргә. Сусап йөргәндә өмөткә ярдәм иткәннәргә. Хәтта очарга өйрәндем ярдан төрткәннәргә. Мин бурышлы бу дөньядан янып киткәннәргә. Бу дөньяда üzülеп җылап үткәннәргә. Иңдә канаты барлыгын онытып беткәннәргә, жан канатларын канатып, йолкып йөргәннәргә. Кемнәр мине өйрәткәннәр дөнья туганнарга, ата-ана туганнарга, баба-буыннарга бурычлымын мәңгелеккә. Әллә кемнәр дә йөрмиләрме аптырашып, бурыч түләргә.
исә тузан туза, бәрелеп сугылып яшей, сизелми гомер уза, бәрелеп сугылып яшей, сизелми гомер уза. Нинди булса да dünya bu, ike ömür bulsa, derevede bir kıska şu, kulda sizilmeyoza, derevede bir kıska şu, ömürler yazmasın kızganırga, kalsın bizden güzel gamler, sağınıp iske alırga, kalsın bizden güzel gamler, Һәр кеше үзе бер серле дөнья. Аны ачып һәм аңлап бетерү мөмкин түгел. Ачылып бетсә, кызыгы да калмас иде. Тормышта тирә-юнеңдә бик күп җитешсезлекләр, алама кешеләр күрәсең. Моңа борчыласың, нәфрәтләнәсең. Әмма иң нык борчылганы һәм аянычлысы шул. Шуларны бетерергә, аламалыкларга каршы көрәшергә үзеңдә тиешле көч һәм гамәлдә көрәштәшләр таба алмау. Төрле чорда төрле нәрсәләргә караш үзгәрә икән. Гомер үткән саен тормышка, кешеләрнең үзенә карата карашларының да үзгәрешсез калу мөмкин түгел. Кеше үзгәрми икән, я үзе катып калган, яисә бүтәннәр үсүдән туктаган. Без кешеләр тормышның дауларын, ташкыннарын кичерә алабыз. Ә менә ыгы-зыгылардан, вак-төяк борчылулардан йөрәгебезне күбрәк бетерәбез. Минемчә, кеше организмы эчке көчләргә шул кадәр бай, аларны дөрес файдаланганда бүтән авырлыкларны да җиңәргә була. Тормышта җиң сызганган соң икән,
жігіп кенә төшмә. Үзеңне яхшы гадәтләргә күнектерү турында мәкаләләр. 6-дагы 60-ка. Авыру китсә дә гадәт китмәс. Башланган гадәт җиңел ташланмас, искесен куймый яңасы башланмас. Башта гаҗәп булып күренгән нәрсәгә бер күнеккәч күздә салмассың. Бер эшләсәң гынах, 2 эшләсәң гадәт. Гадәт гадәткә тарта. Гадәт икенче табигать. Гадәт китмәс, шир китәр. Гадәткә күңел күнегә. Гадәтне кырсаң да китмәс, юлсаң да бетмәс. Гадәтне сәләт җиңә. Гадәт үзенекен итә. Әдәпкә гадәтләнсәң, әдәм булырсың, яманга гадәтләнсәң, әрәм булырсың. Җан чыгар, гадәт калыр. Кара тимәне алыштырган чын сәдәп, яман гадәтне алыштырган яхшы гадәт. Нигә иренсәң, шуны куарсың. Тауны күчерү ансат, гадәтне бетерү кыен. Үзен күнектергән кеше кайраган кырыш кебек, күнектермәгән сапсыз кылыч кебек. Үзен үзе күндермәгән башкаларны күндермәс. Хур иткәндә гадәт, зур иткәндә гадәт. Һәр кемнең үз гадәте. Юнен тапкан гадәтне җиңгән. Яман гадәт йогышлы була. Яхшы гадәт яман гадәтне куар. Бу дөньяга мин ни өчен килгәнемне хәтерләмим. Ниндидер эш калдырырга, ниндидер сүз әйтергә дип. Хәтерләргә вакыт та юк, ыгы-зыгы. Юл читендә кала кебек тормышның да иң кызыгы. Тиңсез эшләр, тиңсез сүзләр калган безгә таң калырлык. Тик нигәдер бар да тора куласа да кабатланып. Ниндирәк эш, ниндирәк сүз калыр миннән, Ходай белә. Гомеремне гыйзеп киләм, елый көлә, елый көлә. Артыннан сулар ага, салар кеби кургып ташып, үтә еллар гомер ага. Эй гомерне сүтүләре, җилбизлеге үтүләре, йөрәк янна. Эй гомерне сүтүләре, җилбизлеге үтүләре,
ягыннан сулар ага, ятым ага, көшәеп су сүләре дулкынлана. Солга кара эре дулкын, изелемәсәң тормыш уккан, уйлап кара. Солга кара эре дулкын, изелемәсәң тормыш уккан, уйлап кара. Солга кара эре дулкын, изелемәсәң тормыш уккан, уйлап кара. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Кеше китәр, намус калыр» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Исәнбәтнең татар халык мәкалләре, Гайса Хөсәйновның таштагы язулары җыентыкларыннан алынды һәм Лилия Сәгыйдуллина шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Габделфәт Сафин башкаруындагы «Һәркемнең үз көе» исемле җыр, Рафаэль Латыйпов башкаруындагы «Тормыш» китабы, Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Тәңре ятимнәре», Илназ Минвәлиев башкаруындагы «Дөнья һәм гомер» һәм Денис Арсланов башкаруындагы «Саллар ага» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.